TMTV. Жейнің қыл ортасына да келіп жеттік. Анда білесіз менің күн бар екен. Торт күні. Ұзақ ойлап тұрмай, бүгін мен резидентлардан олар үшін дүниядағы ең тәмлі ризықның нәрсе болуын сұрадым. Қазір сізге де сөйлермін. Сәлем достар. Яшілік тауышында сізді мен Лиана сәлемдеймін. Тик оныңша хит парад қағидаларын өтеп, біз Айрат Галиев білен сау болашабыз. Әтке-янке деп аталған жылы клибін біз хит парад қысаларында бүгін соңғы тапқыр қарайбыз. Көңілігізінің бар жылысын әттияни бізге бердігіз. Бар бұзғанда бәхіт тілеп ұзын юлға жібердігіз. Әттияни бізіні күтіп қайтыр юлдан олмайша өзлерін рәхмәт әйтіп барсы үшін қышып алыр едімі өзлерін. Әттияни бізіні күтіп қайтыр юлдан олмайша өзлерін рәхмәт әйтіп барсы үшін қышып алыр едімі өзлерін. Хит парадыбызның қағидалары өзгәрішсіз қала. Кімдір кете, кімдір келе, премьераны қаршы алығыз. Сабый шақта білмесе де барысын, өсе түшке шулың сұрады. Әтті қойя, неге қойтымай дейіп, қолларыма ятып елады. Мәхрум еттің, бізні ташылап кеттің, башқа ярыны тапты юларын. Кішкінеден білмей өсті олын, әтті назын әтті қолларын. Мәхрум еттің, бізні ташылап кеттің, башқа ярыны тапты юларын. Кішкінеден білмей өсті олын, әтті назын әтті қолларын. Бойға жетіп келе, бәқтілерін сұрым Құдайдан. Бар ғұмырымны олым сеңа берем, көп ғазаплар көрдің бұл айда. Мәхрум еттің, бізні ташылап кеттің, башқа ярыны тапты юларын. Кішкінеден білмей өсті олым, әтті назын әтті қолларын. Мәхрум еттің, бізні ташылап кеттің, башқа ярыны тапты юларын. Кішкінеден білмей өсті олым, әтті назын әтті қолларын. Аққан сулар кебек, иске түшер қылған ялғышылар. Бала хақын хүрмет етмеген неге, айырғандыр бізні язмышылар. Сабыйымның янларында қыр шақ, түрек болды әбей бабасы. Әтті білен әнеге ғұмірге, рәхмет әйтіп кене тұрасы. Мәхрум еттің, бізні ташылап кеттің, башқа ярыны тапты юларын. Кішкінеден білмей өсті олым, әтті назын әтті қолларын. Кішкінеден
назын әти Шәп бәйрәм дип сөенде резидентыбыз Ева Ричи. Торт көне барлыгын ишеткәч, бәләкәй чакта торт күрсәм, йөрәгем ешрак дип әйде минемдей. Барлык балалар кебек Ева да торт яраткан. Тик үсә төшкәч, тормышы сәхнә, эстрада белән бәйләнгәч, ул үзен контрольдә тота башлаган. Нәрсәгә генә бармый инде артист тамашачы өчен. Üzülüp suyam, anlasın iken erkem. Eğer bulsam yanında, yüreğim bir talpına. Bürük gitmesin yere, sensiz nişlergen ina. Aşık buldum ben sana, canım benim bir sana. Senin çığlık kullarını duyam tende hamında. Aşık buldum ben sana, canım atadık sana. Senin nazlı kaşların hamında göz aldığında. Татлы ризыкларны бер дә яратмаучы резидент эзләп таптык. Ул да булса Эльвина Муллакаева. Әйе, кыз балалы әйберләргә бөтенләй битараф. Ул чәйне дә бернинди конфет, шикәрсез эчә. Sağlığa düzelmedim, olmalı kul şeşke koydum, sina deyip düzelmedim. Kumeli bakşam gülün birem, seni bitmeyelim suygenim. Yarattığına kadrini bilip, yaşar alış gülenim. Kumeli bakşam gülün birem, seni bitmeyelim suygenim. Yarattığına yaşar alış gülenim. Uz yaşların tıyalmadım,
Ömürüm toңнарында Bul-bul bulup basıp sayrıyım Üzülüp dallarında Көңіл бақшам гүлін берем Сені бетімейнім сүйгенім Яратының қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Көңіл бақшам гүлін берем Сені бетімейнім сүйгенім Яратының қадірін біліп Яшар алыш гүлімнің Sözler hiç etmemin Umtulam sina haman Ya sanduğaş bir kış bulup Yanında мәңгі kalam Көңіл бақшам gülün берем Seni bitmeynim sүйгенім Yaratının қадірін біліп Yaşar alış gülümnің Көңіл бақшам gülün берем Seni bitmeynim sүйгенім Yaratının қадірін біліп Yaşar alış gülümnің Көңіл бақшам gülün берем Seni bitmeynim sүйгенім Yaratının қадірін біліп Yaşar alış gülümnің Көңіл бақшам gülün берем Seni bitmeynim sүйгенім Yaratının қадірін біліп Yaşar alış gülümnің Yaratının қадірін біліп Yaşar alış gülümnің Кәйфем төшкән вакытта баллы ризык ашап куйсам, дөнья шундук матурланып китә дип бүлеште безнең белән Венера Садриева. Гомумән, баллы ризык ашагач, баш та яхшырак эшли. Шуңа аңардан баш тарта алмыйм дип елмая кыз. Диета тотарга калганчы, чама хисен белеп ашарга куша ул.
Иртәнге ашны үзең аша, төшке ашны дустың белән бүлеш, ә кичкесен дошманыңа бир дигән кагыйдә бар. Киләсе резидентыбыз да әлеге кагыйдә белән килешә. Ашысын килсә, йомырка тәбәсеннән дә тәмле нәрсә юк. Тук булсаң, бәлешкә дә ис китми ди ул. Гашык булдым, бер күрүдә яраттым. Мине генә син үзеңә караттың. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Синең матур йөзләреңне yaratып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Килгән сайын киләселәр, күргән сайын күрәсе. Киләсиңа бәгыркәем диясе. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Янда урыныңны беркем дә ала алмас. Син бит бәгърем берәү генә, ятларга бер үк калма. Синең матур йөзләреңне яратып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Синең матур йөзләреңне yaratып туялмыйм мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Әйткән матур сүзләреңнән эреп китәм кебек мин. Эреп китәм кебек мин. Әмінә РЛ төркеменең яраткан тәмтама кырмыска аясы тартам. Сез дә яратасызмы? Валлы ашарга яратсалар да кызларның диетада утырып мәшәкатьләнгәннәре юк икән. Безнең эшебез безгә диета дип көлештеләр алар.
Динар Зарипов үшін ең тәмле ризык кыздырган тавык белән бәрәңге. Үәт берәр кызга җайлы егет туры киләчәк инде. Дөньядагы ең тәмле ризыкны көн сайын да пешереп тора алачак. Алай булса, ул ең тәмле ризык статусыннан төшүе дә ихтимал. Бәгърем җир йөзендә, син бигрәк тә кадерле, шатлыгым күккә җитәрлек, белсәң иде кадерне. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең, гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем, йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Син дигәндә утка керәм, суларны да кичәрмен, югалтмыйча сине бәгърем, кадерләп кенә яшәрмен. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең, гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем, йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Ömür yolun мәңгелеккә җитәкләшеп без атлыйк, сөю учагын сүндерми, йөрәк түрендә саклыйк. Югалтасым килми сине, килми синсез яшисең, гомер юлын синең белән, килә бәгърем бәйлисең. Югалтасым килми сине, син бердән берем минем, йөрәгемдә тик син генә, кадерлем минем сөеклем. Югалтасым килми сине. Марсель Зайдуллин 2 позициясын югалтып, бүген бронза яулый. Ул дөньядагы иң тәмле ризык манты һәм бәлеш дип саный. Алай гына да түгел, егет хәтта түбәдә Карлсон яшәвенә дә ышануын җиткерде. Син әлегә түгел, син үзгәрдең, әллә язмыш, әллә үзебез, чын йөрәктән чыкмаганмы әллә, яратам дип әйткән сүзебез. Күзләреңдә ялкынланып багымын, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар, мин ашыгам
Эшләрем бар мин ашыгамды. Әллә кая китеп барасың? Әйтмәсәм дә сизәм инде. Йөрәккә ярсу, җаның яралы. Хисләр сүнгән, әйтмәсәң дә, күзләреңнән инде аңладым. Тик кызганыч, йөрәгемдә генә мәңгелеген була алмадым. Күзләреңдә ялкынланып бакмай, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар мин ашыгамды. Әллә кая китеп барасың? Күзләреңдә ялкынланып бакмай, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар мин ашыгамды. Әллә кая китеп барасың? Күзләреңдә ялкынланып бакмай, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар мин ашыгамды. Әллә кая китеп барасың? Күзләреңдә ялкынланып бакмай, килсәң гөлдә сәбәп табасың. Эшләрем бар мин ашыгамды. Әллә кая китеп барасың? Аерылдык шул бәгърем, аерылдык. Әмінә икенче урында хуҗалар бүген күп. Аделина, Аяз, Самира. Өстәлдә баллы ризык күренсә, аларны чәй эчәргә чакырырга да кирәкми. Шундук килеп җитәләр, ялт та иттерәләр. Кызлар, карагыз, алма алып килдем. Кірдім алма бақшасына, алма жерге құйылған, жырламайша төзе алмайм, жайында
Бүгінгі абсолют лидерыбыз Фәнис Яхин. Оның құтлы болсын әткей туған күнің жыры bu атнада сізнің көңілләргә бик хуш келді бұғай. Әжеңішібіз үшін ең тәмлі ризық ул мештен яңағына шыққан икмәк һәм әнисе ясап берген сөтлі шәй. Ашаған кебек булдым. Хәзер җиңүченең лаеклы беренче урыны белән котлап, алтын медален үзенә тапшырдык. Бураннарсыз кышлар була алымый чәчкәләрсез, язлар җитә алымый барлык әткәйләрдә синең кебек олы җанлы исем йөртә алымый. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы Кайчак җимерелә дуслар саткан, чаклар җитәрлек тик әткәйнең иңе янәшәдә, ярдәмләшеп тормыш итәрлек. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә барысында җиңелеп үткәрә. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә бары изгелекләр яусыннар. Котлы булсын әткәй туган көнең, янәшәңдә булсын якыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә бары изгелекләр яусыннар, синең кебек нурлы әткәйләргә бары изгелекләр яусыннар, бары изгелекләр яусыннар. Тагын бер атнага йомгак ясадык. Яшь талантларны хит парад баскычлары буйлап урнаштырдык. Нәкъ бер атнадан кабат Татмустывада күрешербез. Җәйгез ямле, тәмле булсын дигән теләктә мин Лиана сезнең белән саубуллашам.
Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.